Исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Сәлам укыту методик комплекты рус телендә башлангыч белем бирү оешмаларының 1нче сыйныф укучылары һәм татар телен башлап өйрәнүчеләр өчен тәкъдим ителә. Ул татар телен чит тел яки икенче тел буларак укыту методикасы нигезендә коммуникатив принципы алга куеп төзелде. Сәлам УМКның төп бурычы дәрестә укучыларны сөйләшергә өйрәтү. Моңа алар уеннар уйнап, аудиодиалог һәм монологлар тыңлап, тормышчан ситуациядә үз-үзләрен тотышлары аша ирешәләр. Укучылар уйный-уйный яңа сүзләр, җөмләләр өйрәнәләр, грамматик кагыйдәләр ятламыйлар. 1нче сыйныфта балалар иң актив һәм кирәк булган 160 сүз һәм 30 сөйләм калыбы өйрәнәләр. 15 теманы берләштергән дәреслек укучыларга иҗади мөмкинлекләр бирә. Эш дәфтәре, сайт, уеннар, аудиоязмалар, җырлар укучыларга телне өйрәтүдә ярдәм итә дип уйлыйбыз. УМКның түбәндәге компонентлардан тора: дәреслек, интерактив дәреслек, эш дәфтәре, укытучы китабы, аудиодиск, лексик карточкалар, сайт. Кече яшьтәге мәктәп балалары эмоциональ, хәрәкәтчән балалар. Алар тиз арыйлар, материал үзе өчен кызык булса гына, үзенең ихтыяҗына туры килсә генә кабул итә һәм фикерли башлыйлар. Шуңа күрә УМКның төп геройлары үзләренә охшаган яшьтәшләре, төрле вакыйларда катнашалар һәм укучыларны шул ситуациягә бәйле сөйләм калыплары белән таныштыралар. Безнең максат өйрәтелгән материалны, структураларны автомат рәвештә төзи белү һәм башка кешенең сөйләмен аңлау. Сүзләр, сөйләм калыбы, грамматик структурасын кабатлау өчен дәрестә бер балага 1-2 минут вакыт кирәк. Шул вакытта гына дәрес уңышлы булачак. УМКның үзенчәлекләре бар. Сөйләм эшчәнлеге төрләренә аудирование, сөйләшү, диалогик, монологик сөйләм бер атлы гына түгел, параллель рәвештә өйрәтү бурычы куела. Уку һәм язу эшчәнлеге икенче яртыйлыкта гына кертелә, ләкин авазларны өйрәнү эше 1нче дәрестән үк алып барыла. Сөйләшергә өйрәткәндә әйтелешне камилләштерү мәсьәлә зур әһәмияткә ия, чөнки сөйләү авазлар ярдәмендә белдерелә. Татар һәм рус теленең авазлар төзелеше арасындагы аермаларны исәпкә алырга кирәк. Татар телендә рус теленең кайбер авазлары юк. Аның киресенчә, рус телендә булмаган авазлар татар телендә бар. Рус теле авазлары белән чагыштырганда татар авазлары әйтелешенә аеруча хас үзенчәлекләре бар. Укытучы һәр дәрес башында фонетик күнегүләр кертә, ләкин авазларның дөрес әйтелеше махсус фонетик күнегүләре генә түгел, күп тапкыр укучыларның хаталарын төзәтә нәтиҗә бирә. Кызганычка каршы, укытучы китабында да ел башыннан фонологик аспектка игътибар итү тәфсилләнмәде, киңәшләр генә бирелде. Яңа елдан соң язу һәм уку башлана. УМКның дәреслегендә, эш дәфтәрендә татар алфавиты, аваз-хәреф бәйләнешләре, транскрипция билгеләре бирелгән. Татар телендәге үзенчәлекләре сузык һәм тартык авазлары, авазлы сүзләр, калын һәм нечкә әйтелешле сүзләр, я, ю, е хәрефләре белдергән авазлар, язу кагыйдәләре, тел материаллары дип бирелгән. Һәр укытучы үз тәҗрибәсеннән чыгып фонетик күнегүләр ясата дип фикер йөртәбез. Мин авазлар өстендә эшләгәндә гномик турында әкият сөйлим. Әкиятнең сюжеты карата бер гади генә гномик. Һәр дәрестә аваз кабатлана, яңа сюжет белән яңа аваз кертелә. 1нче сыйныфта укучыларның сөйләм эшчәнлеге актив, уеннар, хәрәкәтләр, җырлар, шигырьләр белән үрелеп бара. Телдән башкарыла торган күнегүләр рәсемнәргә нигезләнә. Укытучыга читтән бернинди материал эзләргә кирәкми. Бөтен рәсемнәр һәр темага туры китереп әзерләнгән. Дәрестә укытучыга еш куллана торган сүз тезмәләрне генә түгел, өйрәнелгән сөйләм калыпларыннан сирәк онытылган сүзләрне искә төшерергә кирәк. Максатка ирешү өчен төп шарт булып укучыларның да максималь катнашуы кирәк. Дәресне эмоциональ хисләр белән алып барырга тырышыгыз. Тәкъдим ителгән УМКның материалны үзләштерү өчен күп мөмкинлекләр бирә, дәреснең нәтиҗәле, мавыктыргыч, кызык, эмоцияле булып бару өчен укытучыдан тора. Укытучы үз таланты, тәҗрибәсе белән үз артыннан ияртә белүе булырга тиеш. Хәзерге заман укучысын гаҗәпләндерү бик авыр. Сәлам УМКсында укучының таләпләрен, ихтыяҗларын тормышка ашырылып материал тупланган.